Бер сораудан башласы киләдер иде. Менә әгәр дә без сезнең белән каядыр урманда бер этләр тешләп бетергән бер куянны тапсак, ул куянны ашарга хәләлме, хараммы? Ул үләксә була, аны ашарга ярамый. Я мәсәлән, сезгә әгәр дә бер кисәк ит бирсәләр һәм шушы ит кисәген эт үзенең селәгәйләре белән шулай жала бетереп, нитеп селәгәйләнеп бетерсә, аны ашарга ярыймы, юкмы? Аллаһ субхану ва тааля безгә Курани Кәримдә Әл-Мәйдә сүрәсендә 4 аятта әйтә: Әузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ясалунака маза ухилла лахум. Алар синнән сорыйлар. Нәрсәне ашарга хәләл? Нәрсәне ашарга ярый? Кул ухилла лакумут тайбат. Син әйт, аларга хуш әйберләрне ашарга ярый. Хуш әйберләр нәрсә ул? Бөтен яшелчәләр, бөтен э, без ясаган ипиләр фәлән, әйме? Итләр, әгәр дә итне без Яраган, ягъни хәләл булган хайванны бисмилла әйтеп, мусульман кеше җәйсә инде әһли китап бисмилла әйтеп чалса, ул итне ашарга ярый. Болар бөтенесе таибат, бөтенесе ярый. Инде әгәр дә бисмилласыз суелган булса, җә мәсәлән берәр мәҗүси итне суйган булса, җә мәсәлән берәр бака, җә башка төрле ашарга ярамаган хайваннар булса, аларның итләре харам. Шулай ук аларның арасында этләр, җәйсә бүреләр, җәйсә башка җырткычлар, үтергән хайваннар, аларны да ашарга ярамый. Таибатларны ярый ашарга ди. Таибат. Ва ма алламтум минал джаварихи мукаллабина муаллимунахунна мимма алламакумуллах. Хәм Сез өйрәткән җырткычлар тоткан хайваннарны ашарга ярый. Фәкулу мимма әмсәкна алейкум. Әгәр дә алар сезнең өчен бер хайванны тотсалар, аны ашагыз. Җәмәгать, төп сорау нәрсәдә? Шушы аятның төп сорау нәрсәдә? Сез өйрәткән хайван, сез өйрәткән җырткычлар тоткан, сезнең өчен тоткан хайваннарны ашарга ярый. Ягъни, әгәр дә безнең эт булса, шушы этне без әгәр дә өйрәтсәк, ауга чыгарга, җәйсә, мәсәлән, берәр кош, яисә, мәсәлән, гепардны кулланалар, әйме? Һәм без шуны бисмилла әйтеп җибәреп, ул барып бер хайванны тотса, үзенең тешләре белән җыртса, үзенең селәгәйләре белән тутырса, шушы тоткан хайванны ашарга ярый. Ягъни ауга чыккан эт белән тотылган Хайваннарны ашарга ярый. Мухим булган әйбер сүз, сез өйрәткән. Ягъни өйрәтү белән хайван, җырткыч, нәҗес эт. Этнең селәгәенә нәҗес, үзе дә нәҗес, ул безгә ул тоткан, ягъни башка вакытта, әгәр дә ул үзе өчен тотса иде шушы куяннымы, кемнедер, нәрсәнедер, Ул безгә харам булган әйбер, нәҗис булган әйбер хәләлгә әйләнә. Белем белән иң мөһим булган сүз монда сез өйрәткән. Әгәр дә өйрәтмәгән хайван тотса, булмый. Әгәр дә безнең өчен тотмаса, шулай ук ул инде нәҗис булып санала. Димәк, белем җәмәгать нәҗис әйберне хәләл әйбергә әйләндерергә мөмкин. Һәм икенче аятны укыйбыз. Адам алейхиссалам турында сез бөтенегез беләсез тарихны. Адам алейхиссаламны Аллаһ субхана ва тааля бар итер алдыннан фәрештәләргә хәбәр бирде, мин шушы Адамны бар итәм, кешене бар итәм, дигәч, фәрештәләр әйттеләр, нәрсәгә инде? Без бит болай да сиңа хәмде сәна әйтәбез, болай да сине изге дип беләбез, болай да сиңа гыйбадәт кылабыз. Нәрсәгә шушы кеше кирәк? Һәм Аллаһ Тәгалә безгә моның турында хәбәр бирә. Бакара сүрәсенең 21 аяттан башлыйбыз. Астаизу билла. Ва аллама Адама асмаа куллаха. Һәм Аллаһ Адәмгә бөтен әйберләрнең исемнәрен бирде, өйрәтте. Сумма арадахум алал малаикати фақала анбиуни би асмаи хаулай ин кунтум садикин. Һәм аннан соң шушы ук әйберләрне фәрештәләргә күрсәтте. Һәм фәрештәләр янына моны күрсәткәч сорады, сез миңа бу әйберләрнең исемнәрен әйтеп чыгыгыз. Аллаһу алем нәрсә анда булган. Бөтен әйберләрнең исемнәрен әйтегез. Калу субханака ла гыйльма лана илля ма алламтана иннака антал алимул хаким. Һәм фәрештәләр әйттеләр: Субханаллаһ, Син безгә өйрәтмәгән әйберләрне без белмибез бит. Син бит белүче, син бит хикмәт иясе. Кале я Адаму амбиухум биасмаихим. Һәм әйткән, эй Адам, син боларга шушы исемнәрен әйтеп чык. Һәм Адам алейхиссалам, беләбез, аларның исемнәрен әйткәч, әйтеп бетергәч, фәрештәләр үзләренең урыннарын биргәч, Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтте фәрештәләргә? Сәҗдә кылыгыз моңа. Белем белән фәрештәләрдән дә өстенрәк булды. Адам алейхиссалам белем белән Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Җибрил фәрештәдән дә өстенрәк булды. Ягъни белем җәмәгать нәҗистән хәләл генә түгел, гади әйбердән бөек әйберне дә ясый. Бүген иншалла без сезнең белән белем турында өйрәнәбез. Белем турында өч хәдис укырбыз, иншалла, безнең инде сентябрь айлары бетә, октябрь айларында бөтен мәчетләрдә дәресләр башлана. Шушы дәресләргә килергәме, юкмы? Инде әлбәттә, Аллаһның рәхмәте яусын, бөтенегез эшлисез, бөтенегез гаиләләрегезне карыйсыз, арасыз эштән, кайтканда арган килеш, бер-ике Калак аш кына кабып кына җоклап китәргә генә вакыт кына кала, җә башка төрле шөгыльләр бар, мәшәкатьләр бар. Мәчеткә барыргамы, юкмы дип сорау торган вакытта, иншалла, без бүген сезнең белән өч хәдис өйрәнербез. Шушы өч хәдисне искә төшерерсез. Иншалла, шушы өч хәдис барыбызга да быелны белем алуда үткәрергә ярдәм итәчәк, иншалла. Укыр алдыннан мин сезгә сорау бирәм башта. Менә сезгә әгәр дә сайлау бирсәләр, сайлау бирсәләр, акчамы, сәламәтлекме? Акчамы, сәламәтлекме? Берсен генә аласың. Була андый хәл, әйме? Андый сайлаулар кайбер чакта була. Җә сәламәтлекне сайлыйсың, җә акчаны сайлыйсың. Җә мәсәлән, әгәр дә сезгә әйтсәләр, сәламәтлекме, гаилә бәхетеме? Иминлекме, тынычлыкмы? Ә хәзер карагыз, сезгә бер якка куйсалар, акчаларны, сәламәтлекне, тынычлыкны, бөтенесен куйсалар, ә икенче якка җәннәтне куйсалар. Менә бөтен әйбер була. Бөтен әйбер була, ләкин җәннәт булмый. Кайсысын сайлар идегез? Әгәр дә бөтен әйберне бер якка куйсалар, ә икенче якка бары тик җәннәтне генә куйсалар, бер нәрсәсез, бөтенебез җәннәтне сайлар идек, җәмәгать. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Ман салака тариқан ялтамису фихи илман". Әгәр дә берәү өйдән чыгып белем юлыннан барса, белем юлы ул каядыр анда Рио, Казанга барыргамы, анда Мисыргамы, Төркиягәме, башка Саудиягә барырга түгел, кая булса да белем артыннан барса, Менә теге йорттан менә бу мәчеткә барса, өйдән әгәр дә чыкса барса, сәһәләллаһу ләһу бихи тарикан иля җәннә. Аллаһ Тәгалә шушы юл бәрабәренә, шушы юл авырлыгы белән, шушы юл бәясе белән аңа җәннәт юлын җиңел, җиңеләйтеп җибәрә. Ягъни, җәмәгать, җәннәткә керәсегез килә икән, бик җайлы гына методиканы аңлатты пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Белем артыннан бар, Аллаһ Тәгалә сиңа җәннәт юлын җиңеләйтеп җибәрә. Минем сүзем түгел, җәмәгать. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның илчесе әйткән, җәннәткә җиңел җиңелрәк барырга телисез икән, белем артыннан барыгыз. Ва маҗтама кауму фи бәйти мин буютилла. Әгәр дә бер йортта, Аллаһның йортларыннан бер йортында Бер кавым кешеләр, бер җәмәгать, бер төркем җыелса, ятлюна китаб Аллаһ, алар анда Аллаһның китабын өйрәнсәләр, Курани Кәримне өйрәнсәләр, ва ятадарасунаху бәйнәһум, һәм бер-берсенә шушы дәресләрне өйрәтеп торсалар, ягъни Курани Кәримне җыелышып, бер мәчеттә җыелышып, җәйсә башка берәр җирдә җыелышып, мәдрәсәдәме, башка җирдә җыелышып, Курани Кәримне укысалар һәм бер-берсенә өйрәтсәләр, монда укытучы да, укучы да кергән, барысы да, кем өйрәнә дә, өйрәтә дә, барысы да кергән, илля назалят алейхимус сакина. Аларга җәмәгать сакина инәчәк, диде. Сәкинә ул тынычлык. Инде әгәр дә искә төшерсәгез, нинди булса да белем мәҗлисенә утырган вакытта нинди булса да, ул булсын намаздан соң, ул булсын без сез мәчеткә киләсезме, булсын ул Коран мәҗлисе берәр өйдә, хәзрәт берәр нәрсә аңлаткан вакытта, игътибар итсәгез, искә төшерсәгез, сәкинә килә, тынычлык килә, күңелгә тынычлык килә. Шушы урында һәм бөтенләй Менә бу кешеләрнең тормышларына сәкинәт килә башлый. Ва рахма, һәм аларны Аллаһның рәхмәте биләп ала. Бар яктан Аллаһның рәхмәте биләп ала. Кемнәр дәресләргә киләләр мәчеткә? Кемнәр шушы Курани Кәрим мәҗлисләренә барып, хәзрәтнең сүзләрен тыңлыйлар? Аллаһ Тәгалә аларга бу тормышта үзенең рәхмәтен бирә башлый. Ва хаффатхумул мәлаика, аларны фәрештәләр биләп алалар. Ва закарахумуллаху фиман индаху. Һәм Аллаһ Тәгалә аларны шушы кешеләрне үзенең янында булганнарга искә төшерә, зикр итә. Без намаздан соң субханаллах, альхамдулиллах дип әйтәбез. Җәйсә үзебез арабызда утырганда Аллаһ Тәгалә болай, Аллаһ Тәгаләнең Ар-Рахман исеме бар, Аль-Хаким исеме бар, башка исемнәре бар. Искә төшерәбез. Шушы дәресләргә килгән исемнәрен Аллаһ Тәгалә үзенең фәрештәләр янында искә төшерә. Фәлән фәлән, фәлән фәлән, фәлән фәлән, фәлән фәлән. Җәмәгать, сез бөтен нәрсәне белсәгез дә, Әгәр дә кемдер әйтсә, яра, миңа җиткән инде. Мин беләм инде, намазны укый беләм инде мин. Моны беләм, хәләм, хәләл белән харамны аера беләм. Курани Кәримне укый беләм. Менә бу хадискә, җәмәгать, бу хадискә туры килсәк, менә мәҗлискә килгән вакытта, анда мәҗлистә Син, мин белгән әйберләр 100% без белгән әйберләрне сөйләсәләр дә, без анда утырып тыңласак, шушы мәҗлис, шушы дәрес бәрәкәте белән Аллаһ Тәгалә безгә фәрештәләрен җибәрә, үзенең рәхмәтен бирә һәм минем синең исемне Аллаһ Тәгалә үзе анда зикер итә башлый, фәрештәләр янында. Шуның өчен генә дә килсәк була, җәмәгать. Арсак та җәмәгать. Эштән арган килеш булсак та, эштән кайттык, әйе ардык. Кем ничек эшли, кем инде баш белән эшләгән кешеләр көн озын баш белән эшләп ары беткәннәр. Кемдер кул белән эшли, ары беткән. Кемдер машинада эшли, ары беткән. Кемдер басып эшли, ары беткән. Без монда килгәндә хадис буенча әйтәм, тынычлык табабыз. Жал итеп алабыз. Аллаһ Тәгалә безнең исемнәребезне зикр итә башлый. Бу да менә нинди зур бәхет син менә шунда утырып, хәзер мине Аллаһ Тәгалә үзенең янында зикр итә. Минем исемне. Шуның өчен генә килсәк тә була җәмәгать. Бу бик зур әйбер. Аннан соң моннан хадистән нәрсә күрәбез? Фи мин буютилә. Аллаһның йортында булыр. Аллаһның йортында җыелырлар. Каядыр интернетта, форумда син шундый, мин тегендей, бу шулай эшләгән, бу тегеләй эшләгән. Алай әйтмәгән. Интернеттан белем алынмый җәмәгать. Мәчеткә килеп белем алына. Мәчеткә, мәдрәсәгә барып белем алырга кирәк. Шушы хәдистән шуны аңлыйбыз. Икенче хәдис безнең нәселебез өчен, безнең алда булган әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз өчен әйткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм: "Ман кара аль-Кур'ана ва тааллама ва амала бихи". Әгәр дә берәү Курани Кәримне укыса, аны өйрәнсә һәм аның буенча гамәл кылса, өч әйберне әйтәйме? Әгәр дә берәү Курани Кәримне ачып укыса, аны өйрәнсә, анда булган әйберләрне, һәм аның буенча гамәл кылса, Ульбиса валадаху яумал кыямати таҗан. Аның әти-әнисенә кыямәт көнендә таҗ кидерелер, таҗ корона. Таҗ кидерелер. Дау-уху мислю дау шамс. Хадис дәвам итә, монда туктыйбыз. Аның әти-әнисенә шундый таҗ кидерелер, аның нуры кояш шикелле. Җәмәгать, бу бик зур дәрәҗә. Хәзер уйлагыз. Әгәр дә сез монда мәчеткә килеп, Курани Кәримне өйрәнәсез, аның эчендә булган әйберләрне өйрәнәсез һәм моны гамәлгә, тормышка ашырасыз икән, әти-әниегезгә таҗ кидерелсә, сезгә нәрсә була? Әгәр дә бу укыган кешенең әти-әнисенә генә нинди бүләк була, ә үзенә нинди бүләкләр була, күз алдына китерегез. Ләкин әйтәсе сүз иде, без шушы мәчеткә килү белән безнең алда булган әти-әниләребезгә, әби-бабайларыбызга шушындый зур саваплар языла, иншалла. Иншалла. Һәм өченче, әйткән пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм, "Наддараллаһу амран самиа макали". Кем минем сүземне ишетте, ягъни хадисне ишетте, Фавааха һәм аны аңнады, фахафизаха һәм аны ятлады, вабаллаха кама самиаха һәм аны ничек ишетте, шулай ирештерде. Шушы кешегә Аллаһның рәхмәте булсын, Аллаһ Тәгалә аны сөендерсен. Нәрсә белән? Аллаһ Тәгалә безне нәрсә белән сөендерә? Аллаһ Тәгалә безне сөендерсә, җәннәт белән сөендерә. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи әйткән, кем минем сүземне, ягъни хадисне ишетте, аңлады, ятлады һәм тапшырды кешегә, Аллаһ Тәгалә аны җәннәт белән сөендерсен. Җәннәт дигән сүзне үзебез куштык. Ә, бөтенегез авылга кайтканда, э, берәр мәҗлескә килгәндә, ашка килгәндә, бөтенебез ишетәбез. Безне авылда ул менә болай эшләнә. Ә миңа теге әби менә шулай әйткән иде. Ә миңа бабай менә шулай әйткән иде. Ә миңа теге күрше шулай әйткән иде. Ягъни болар бөтенесе бу хадиснең бер өлеше. Тапшыру. Ягъни без ислам динен тапшырырга тиешбез. Һәм менә бу безнең әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз Алланың рәхмәте белән шушы коммунизм вакытта, шушы авыр чакта шу ислам динен шулай саклап калганнар. Ягъни бер-берсенә тап әйтеп, әйме? Менә бисмиллаһи рахмани рахим әйтергә кирәк. Күпме кеше килә менә монда не? Дога кылырга киләләр. Миңа әби өйрәткән иде, аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһи рахмани рахим белән бөтен нәрсәне башларга кирәк. Дистәләгән кеше күрдем, җәмәгать, дистәләгән, ягъни йөзләгән кеше күрдем, әби бабай миңа шулай өйрәткәннәр иде. Әби бабайга Аллаһ Тәгалә разый булсын аннан. Шушы әйберләрне оныгына тапшырып өйрәтеп, бу кешенең иманын коткарды. Ягъни ул һаман да мәчеткә килә. Алланың рәхмәте яусын. Бер генә әйбер бар, җәмәгать. Шуның белән бергә искә төшерсәк, әйме, 40 елларда бөтен 40 елларда белгән кешеләрне сөреп, үтереп, асып, нитеп төрле төрлечә бетергәннәр дә, безнең халык Имамнарсыз, галимнәрсез надан калган. Һәм менә бу тапшырган әйберләр кайберләре дөрес булды. Мәсәлән, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим дип әйтеп башларга кирәк. Кайберләре ялгыш булды. Бар андыйлар да. Хәзер аны карамыйбыз. Үзегез дә аны өйрәнергә мөмкинсез. Күп әйберләрне кешеләр үзләре уйлап табып һәм һаман да әле бер-берсенә тапшырып торалар. Менә бусы хата. Мәчеткә килеп, син үзең тапшыра торган әйберне имамнан сорасаң була бит. Хәзрәт, безнең якларда менә шулай-шулай эшлиләр. Бу дөресме? Без бит инде Алланың рәхмәте белән бүгенге көндә безнең инде институтларыбыз да бар, магистратураларыбыз да бар. Белгән кешеләр бар Алланың рәхмәте белән. Килеп сорарга була бит. Менә бусы дөресме, юкмы? Болай эшләргә ярыймы, юкмы? Мин моны оныкларыма тапшырыйммы? Юкмы? Әгәр дә син ялгыш әйберне тапшырасың икән, әгәр дә син дөрес әйберне тапшырасың икән, Аллаһ Тәгалә сине сөендерсен дигән пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Раббыбыз Аллаһ җәмәгать барыбызга да менә шушы яңа уку юлында Аллаһның рәхмәте белән кайсы булса да шушы хәдискә туры килергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Барыбызның да дәрәҗәбезне арттырып җибәрсен. Белем белән арттыра, белем белән. Белем белән дәрәҗәбезне арттырып җибәрсен һәм барыбыздан да разый булсын.